Müslümнең исерек машина йөртүчеләре республика күләмендә җирлегебезне начар яктан танытса да, башкалар моннан сабак алмады. Бу күренеш әле дә дәвам итә. Исерек машина йөртүчеләр саны арта бара. Ol kirib bitmedi olg'ib. Ol. Dokumentlarim bormi? Qo'ya qo'ygan. Boşma. Niye? Boşma. Men Telefon. Boşkuşun şareksingni. niye? Eyde kirib turmuş. ЮХИД инспекторлары атна сайын автомобиль белән аяк булмаган хәлдә идарә итүче унлап йөртүчене тоткарлый. Шунысы гаҗәп, кайберәүләр инспектор туктатмаса да дип эчкән килеш руль артына утыра. Алар аркасында башкалар зыян күрергә мөмкинлеген уйлап та карамыйлар. Alkatlıklara örüge pürtler gittim resim. Uzak ittirip örüp durası. Ey Hudayım. Yüzgen. Da bir yoluna doğru. Bırak. Алкоголле эчемлекләр кулланып, транспорт руле артына утыруның ни дәрәҗәдә куркыныч булуы, ояныч хәлләргә китерү хакында күп тапкыр сөйләүгә карамастан, кайберәүләр һаман моңа бармак аша карый. Закон таләпләренең катгый, штраф суммаларының саллы булуы гына бер хәл. Исерек шоферларның ваемсызлыгы нәтиҗәсендә фаҗигаләр дә шактый еш теркәлә. Шунысы ояныч, узган атнада руль артында хатын-кыз тоткарланды. 23 яшьлек кыз нәрсә уйлап руль артына утыргандыр. Протокол отстранения. Сырмеем дамдар начальник. Сысыдың дамдар. Шоны көрмей бересіз. Мушна дамдар еме. Запах алкоголизарда. Алкоголь ұрып барады бас. Прибор обнаружен шықты. Шуңа сіздің данный момент отстранение етеміз. И продавайте паролиз алкотекторға. Допустимый мен жоқ екен. Осы отстранениеге подписываем. Müslüm жерлегендә исерек келеш идарә итүчеләр саны һаман артып тора. Кимеми алар арасында хатын-кызлары да бар. Бу бик аяныч хәл инде. Күпчелек гаепләрен танымыйлар инде. Эчмәгәнлек, ишәшкәнлек, шуның өчен балискап барабыз инде. Безнекеләр риза булсалар, балистар дөрәбез, анда чыга. Кеше төрле фаҗигаләрдән башкаларның хаталарынан сабак алырга, аларны кабатламаска тырышырга тиеш. Кызганыч, шушы канун һәр кайсыбызның да оңана барып җитми. Менә mesela астыран әйтәм. Запах килә менә алкоголь белән өздереп карадым, минем запахым килде. Копиясын бирәм хәзер. Подпись. Запах дип, запах не? Компьютерның шикелләрен бигетләр. Өздереп карыйм, аны промилле бар бүгенге көндә. Подписьны куйда, ха, промилле бар. Бүгенге көндә допустим 0,160 допустим дигән промилле бар. Булды. Идет анализ ждите. Ике тапкыр күп нормадан. Нормадан ике тапкыр күбрәк. Бу оракны күрсәтәмен ит. Мен оракны җитә камбусын. Мен ике тапкыр күбрәк. Хат компьютерда менә үзең шып карарың, үзеңдә карарың. Әле өйдә Яңа ике тапкыр күбрәк. Нормадан ике тапкыр күбрәк. Компьютердан инде Юк, тем шуткына бараң җегетләр. Нидән? Әгәр әйсәс балискап барам саграс булмаса. Балискап барасмы? Ой, коронавирустан куркам. Спиртлы эчемлек кулланып руль артына утыручылар аз түгел бүген. Руль артына спиртлы эчемлек кулланып утыручыларга карата чаралар катгый. Спиртлы эчемлек кулланып транспорт чарасын идарә иткән кешегә Административ хукук бузулар кодексының 12-8 маддәсе нигезендә 30 000 сум штраф салына. Транспорт чарасын идарә итү таныклыгы ел ярымнан алып 2 елга кадәрле вакытка мәхрүм ителә. Команда исерек йөрүче машина йөртүчеләр кимми. Узган атнада да безнең 3 кеше тоткарланса, бу атнага чыгуга да инде бер кеше исерек хәлдә руль артында тоткарланды. Ел күләмендә безнең 14 кеше кабаттан исерекләүчеләр бар. Аларга инде җинаять эше кузгатыла, җинаять җаваплылыгына тартылалар һәм шул ук вакытта алар машина йөртү таныклыгыннан лишенный булганнар өчен 15 сутка тикле арест каралган. Әгәр транспорт чарасы хуҗасы рульны исереккә тапшырса, штраф транспорт хуҗасына да һәм руль артына утырган исереккә дә салына. Транспорт чарасын спиртлы эчемлек кулланып идарә иткән кеше җәяүлене бәрдерсә һәм аның сәламәтлегенә зыян китерсә, 4 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Табиблар әйтүенчә, спирт аз гына микъдарда да организмны сүлпәнләндерә, юл хәрәкәтендә, аек килештә нык игътибарлы булу кирәк әле.
Бүтін бәхетне хәмердә күргән сәрхүшләрне их бер айнытасы иде. Бүгенге тапшыруда күрсәтелгән исерек машина йөртүчеләрнең барысы да машина йөртү таныклыкларыннан мәхрүм ителеп, зур күләмдә штрафка тартылачаклар. 1 минутлык ләззәт кайшагында бөтен тормышны сызып атырга сәләтле. Бу башкаларга сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.